Ел сайын югары уку йортларында меңләгән фәнни гамәли конференцияләр уза. Соңгы елларда фәнни тикшеренүләр мәктәп гимназияләрдә дә еш оештырыла. Шушы көннәрдә 11-нче татар гимназиясендә Хатип Миңнегулов исемендәге республика күләм конференция үткәрелде. Дөньяда сүзебез бар дип аталган фәнни гамәли чарадан махсус репортаж. Менә бит. Үз музейыңа, үзеңә багышланган музейында карап йөрү насип булды, исән булгач. Хатип абый музей белән таныша. Аны үзәк хезмәткәрләре 11-нче татар гимназиясе укытучылары белән берлектә оештырган. Милли тормыш буенча шәһәр шартларында биттеге татар гимназиясын, татар мәктәбен саклау бик кыен. Булар менә шу юнәлештә искиткеч тырышлык белән эшләр. Бердә аның укытучылары, җитәкчелеге. Хатип ага Миңнегуловның фәнни мирасы бай. Шуңа да елдан-ел катнашучылар саны арта. Бу хакта конференциянең ачылышында да искәртелде. Чит ераклардан Ханты-Мансийск, Саха-Якутия, кайдан гына катнашучыларыбыз юк. Гаҗәп бит. Хатип абый укыткан студентларның оныклары аның дәреслекләреннән укый. Конференциянең төп катнашучылары аның хезмәттәшләре, шәкертләре. Хатип абый конференциясы ул инде бүтән милләт конференциясы, бүтән җәмәгатьчелек конференциясы дип әйтсәк тә аз булмас кебек. Чөнки бүген дилебез, телебез, динебез киң безнең масштабларда ниндидер теләгәләр астындарак калып бара. Менә безнең бу елыбыз да туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында үтә. Хатип Миңнегуловның фәнни эшчәнлеген барлау уңайыннан Казан шәһәр мәгарифе идарәсе, Алабуга районы вәкилләре дә килгән иде. Казахстан якларында, Урта Азия якларында башка республикаларда сезне бик нык хөрмәт итәләр. Хатип аганың укучылары һәм бер үк вакытта хезмәттәшләре, КФУ галимнәре дә чыгыш ясады. Алар конференциягә онлайн кушылды. Шагыйрь Рәдиф Гаташ әйтер сүзен Наҗар Нәҗми шигыре аша җиткерде. Дөнья матур дуслар белән генә. Дуссыз яшәүче сирәк. Ләкин дуслар арасында дусны таба белергә кирәк. Шундый сүзе бар шагыйрьнең. Наҗар Нәҗми дигән зур шагыйрьнең. Менә ул Хатип дуска бик туры килә инде. Хатип Миңнегулов эшчәнлегенең мөһим бер өлеше 20нче йөз әдәбиятына нисбәтле. Мәсәлән, ул Тукайның аерым әсәрләрен тикшерә. Шагыйрь иҗатында урта гасыр татар һәм шәрык традицияләренең ничек, ни рәвешле дәвам иттерелешен ачыклый. Галимнең шулай ук Дәртмән, Рәмиев, Бабич, Нәҗми, Рәшид, Синугыл, Гаташ һәм 20нче гасырның башка авторлары хәзерге әдәбият фәненең торышы хакында да язмалар бар. Нәкъ менә шушы иҗатын өйрәнеп, укучылар һәм укытучылар конференциядә чыгыш ясады. 9-нчы сыйныфлар өчен булган китаплары без шул китапны укыдык та һәм балалар белән 9-10 класслар бергә кабаттан Хатип абыйны чакырып ничек укыдык, нинди җайлы, авыр моментлар бар дип акыллашып фикерләшкән идек. Шуннан соң инде Гомерен мәктәпкә багышлаган укытучы Рәмзия Муллаәхмәтова буыннардан буыннарга мирас булып, кала сездән татар сүзе, татар даны дип остазына махсус шигырь язып килгән. Хатип Миңнегулов турында гына түгел, әввәлки безнең милләтебезнең язмышы, бүгенге милли мәгариф, тел турында, әдәбият турында, үткәнебез, киләчәк турында бик күп төрле хәзер фикерләр әйтелде. Һәм монда катнашучылар, галим гөләма белән бергә, хәзер бирдә җәмәгатьчелек вәкилләре, укытучылар, укучылар, башкалар бар. Шуңа күрә менә мин бик ихласи рәвештә рәхмәт моны оештыручыларга инде. Конференциядә катнашучыларның эшләре фәнни җыентык итеп бастырылган. Бу җыентык икенчесе. Мондай оештыручылар барында әле өченчесе дә, калганнары да булыр. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.